Без стиляша без выкинь, да имя. И не шалтрата, машина, ну, когда шалтрата, он такой, ай-яй-яй, алдысыз, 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 попугай шикерли. Без айта, без нерсе, эйтегіз, нерсе, алдыйбыз, нерсе, алдыйбыз. Ай, алдысыз, алдысыз, ай-яй-яй, алдысыз, алдысыз, алдысыз. Нерсе, алдыйбыз, алдысыз, инде, алдысыз, алдысыз. Оңлашылмай, бүгін мен оңлашылмай бір нәрседе. Мен айтайын деп отырсам, өзіңізге үйіштіруші шалтыратсам, да имя. Мен де Альфия шалтырат. Çünkü İlşat Aytay'ın üniversitede tilin elemiydi mi anlaşıldı. Ağlayacağız, ağlayacağız. Bu kişi bilen adekvatlı söyleşi bulmuyor. Bu ne adekvatlı söyleşi koyu durup bana. Hazır min eytem Elfiye Gülfiye şoltur atalım min eytem. Min şu ayıttırıp kelik söyleşi eki. Ona da aldıysız, aldıysız. Min kadar aldıysız, aldıysız. Siz bizge min eytem. Siz bizge min eytem. Ne de olsa yerden kursete olasız mı? Yarar, ne dedir kağazda yok iken. Bizde ilde yaratalar bütün nüğüm ben kağazdan başka kişi yaşay olmuyor bizde. Сон нешикте беса бу ситуациядан битинде чыгуу жолун добрга керексиз бизге булуш аласың деп сурайм мен айтам. Мына келиги шейшерге, Новосибирскига келиги шейшерге. Келирбиз мен айтам, келирбиз шейшерге да келирбиз. Мен хатта Новосибирскиге түнү мен аңа шолтураттым. Уны телефонду үзүп койду, мен аңа жаздым. Шейшерге келмекчи эле мен айтам, алмады остуруп кына. Нәсеп айтты бул ал кишиге? Аким соң бу? Гариев Әмир ул шушы татар автономиясының җитәкчесе. Һәм вице, һәм ниның губернаторның милли мәсьәләләр буенча киңәшчесе. Урынбасарымы? Киңәшчесе. Милли мәсьәләләр буенча. Һәм менә нинди нәтиҗәгә килдегез инде җан исәп буенча? Гаҗәп түгелме сезгә? Татар башын татар ашамасын иде менә беләсезме? Әйткәнемчә, менә шушы Шановский районда бит инде безгә губер исем отчествосын белмим, губер аяк шалды дип әйтик инде. Ул зав клубларны җыеп, татар концертлары безнең районда булмаска тиеш дидеме? Бәлки ул шулай ук җыеп татар авылларының зав клубларын теге җитәкчеләрне җыеп, сез татар булырга язылырга тиеш түгел дип тә әйткәндер. Без аны белмибез. Бәлки шулай булгандыр. Бәлки менә шушындый кешеләр аркасында безнең җан исәп кимәгәндер дә. Татарлар ярдәм итә сорыңа аталар, аталар дисез. Татарлар булышы. Ярдәм итә сорыңа. Без бит инде шушындый ситуация килеп чыккач, мин бит инде антикмәгә генә шалтыратмадым, чөнки без бит инде үзебезнең хәзер монда бүтән дөнья татар конгрессына шалтыраттык бит инде. Нәрсә эшлик без? Не күзәбнә китерәсме? Без самолет белән Омскига барып төште димә. Һәм төшкән көнне без беләбез, кертергә кирәк, безне кертмәешә кирәк. Бүтән гастрольләр. Кайбер гатыш идек соң. Кая барырга тиеш идек исем без менә? Ты урамда вокзалда утырып торырга тиеш идек исем без. Мен аңламыйм. Мен әйтәм, без бит инде килдексе шуны аңлагыз. Мен сезгә нәрсә өчен мөрәҗәгать итәм? Мен сезгә ярдәм сорап мөрәҗәгать итәм. Без бит Казаннан килдек. Юк, аннан соң. Мен бит Оршадан килмәдем, 60 км Казанга. Аннан соң без бит Казанны Новосибирскә хәтле килдек. Аннан соң мен кайтып килдерәм, анда Орша кайтып килдерәм мен. Әйтергә кирәк, менә шушы безнең концертларны оештырган Рәшидә Хамзина, аның Новосибирск өлкәсендә абруе бик зур. Һәм инде төрлечә ярдәм итү. Без тамагыбыз тук булды, кунар җиребез булды. Ничек кенә аяк шалырга безгә теләмәсәләр дә, бөтенләе белән аяк шала алмадылар. Рәшидә ханым бар бер теге ике концерт бергә калды, башка авыллар булды. Тегендә кертә алмагач телендә, әмма ләкин без бар бер концертларны куйдык. Рәшидә ханым бөтенесендә эшләде һәм иң мөһиме Новосибирскида ул безгә тулы анышлак ясады. Мондый хәлнең шул тамашачылар сөйләве буенча мондый хәлнең әле булганы булмаган. Менә Новосибирский тегеләр теге оешма оештырганда зур-зур артистларга да халык җыя алмаганнар. Монда Рәшидә ханымның зур абруе һәм инде көче, чөнки ул әйткәнемчә бик күп ярдәм итә татарларга, спонсорлык ярдәмнәре, үзе костюмнар тегеп, шторлар тегеп, үзе шулай бүләк итә клубларга, татарларга. Менә татар җанлы һәм безгә аның белән эшләү бик рәхәт булды.
الله بيرسى طاقت الله الله بيرسى بس قالوا ول شن رايوننا ايلانب قايتربز ديجان اشان اشتاق قلابز من منا من جيبرم جيبرالام نيشن شوشن دي نرسى كيلب شقان اكنا بوشوش رايوندا شام فسكي رايوندا منا من دا يازلغان يغني تايم بو планета كيلغان دا هم имиштер анын рөхсөтүнөн башка кирдилер деген. Мен айттым инде эгер биздин район главалары менен мындай бирлер жасалар куанырлар гана эди. Сиражи сүзү мисалан, Сиражи сүзүн газетасына элекмес үчүн алар кытлар ушуп тура тургандардыр эми. Мында гүмүн бир ниндей нашар эбир жазылмаган, просто жазылган обращение деп жазылган. Мен ушулай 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 ушу ауылдарга ихтибар бериңиз деген эбир. Гэ, блин, кайсы районның башлыгы булып килер идем икән.